Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. 90 ел тынлыктан соң беренче азан тавышлары. Гел монда килергә насип булсын, рәхәтен күрегез. Төзекләндерүдән соң Татарстанның борынгы Таш мәчетен Алия Хайретдинова күреп кайтты. Ни өчен республиканың кайбер пациентлары бушлай дарулар ала алмый? У меня вдруг пропали вкусы. Прокуратурага күп мөрәҗәгать килгән. Иң беренчеләрдән булып Руслан Хусейнов та белде. Алтын йолдызлар иртәгә сәхнә йолдызларына тапшырыла. Миллионлаган кешеләр рәхәтләнеп ТНВ Планета каналында өйдә утырып, чәй эчеп, рәхәтләнеп карый алачаклар алларса. Болгар радиосының милли премияләрен тапшыру тантанасы репетициясеннән Фәрүзә Мәҗитова репортажы. Җомга бар мөселманнар өчен бәйрәм көнне Әтнә районында тарихи вакыйга булды. Татарстанның иң борынгы мәчетләренең берсеннән азан яңгырады. Түбән Бәрәскә авылындагы әлеге мәчет 250 ел элек төзелгән. Ул Казан губерниясенең беренче таш мәчете санала. Совет чорында ярамаен кисеп төшерәләр, манарасын җимерәләр, менә бина үзе клуб буларак кулланыла башлый. Әмма 2 ел элек Татарстан президенты карары белән монда зур эшләр башланып китте. Менә бүген төзекләндерелгән мәчетне ачарга Рөстәм Миннеханов шәхсән килде. Алия Хайретдинова дәвам итә. رب العالمين الرحمن الرحيم. Түбән Бәрәскә авылы Казаннан нибары 70 чакрым ераклыкта. Бүген монда аерым бер мөхит хөкем сөрә. Авыл халкының күңелен иркәләп борынгы мәчеттән азан яңгырый. Әлеге тарихи вакыйганы монда 90 ел көтәләр. Таш мәчет Әби патша чорында ук 1769 елда төзелгән. Совет власты чорында гыйбадәтханәдән диварлары белән түбәсе генә кала, бинасын авыл клубы итеп кулланалар. Ташландык корылма быел танымаслык булып үзгәртелде. 2 ел элек Рөстәм Миннеханов тәкъдиме белән мәчетне төзекләндерә башлаган иделәр. Бүген зур тантана бөтен татар халкы өчен бу беренче татар халкы тарихында беренче таш мәчет. Менә зур хезмәтләр куелып төзекләндерелде. Шуңа күрә сезне һәммәгезне дә авыл халкы да, монда килүчеләр дә күп булыр. Барыгызны да шушындай зур тантана белән котлыйм. Президент мәчет ачылышына килгәннәрнең шатлыгын уртаклаша. Башкарылган эшләр белән аны имамнар таныштырды. Соңыннан бергәләп җомга намазын укыдылар. Яп-якты заллар, зәук белән эшләнгән тәрәзәләр, хәтта мәчет тарихы музеена кадәр бар. Төзекләндерү эшләрен республика президенты каршындагы мәдәнияткә ярдәм фонды башкарды. Аның белән Әзгат Сәфәров җитәкчелек итә. Архитекторлар һәр нәрсәгә аерым игътибар бирә. Буяу төсләрен, бизәкләрне элеккеге халәттә саклап калырга иске сайгакларны сүткәндә юлыккан табылдык ярдәм итә. Небесно-голубой цвет в основном молельном зале. Диварларның төсе зәңгәр су, ул төсне без идән сүткән вакытта табылган сырлы калку бизәкләрдә күрдек. 60 см калынлыктагы идән такталары шул матурлыкны саклап калган. Кирпиче советлар ертәтергә кирәк дип җимерелгән мәчетебезне безнең төзекләндерү ул авыл халкысында торган иң беренче иң изге бурычыбыз иде инде безнең. 90 ел буш торганнан соң Аллаһ Тәгалә үз йортын кабат үзе төзекләндерде. Хәзер мәчет вагаз тыңлау һәм намаз уку урыны гына булып калмый, яшь буын авыл тарихы белән шушында таныша ала. Мәчет каршында мәдрәсә һәм музей дә эшләячәк. Бу музейны булдыруда Түбән Бәрәскә авылы халкы да нык ярдәм итә. Өйләрендә булган борынгы киемнәрне, чигелгән сөлгеләрне алып киләләр алар. Әмма иң кадерле экспонатлар нәкъ менә монда. Гарәп телендә язылган китапларны мәчетне төзекләндерү вакытында табып алалар. Бик куандык, Аллаһка шөкер, бик куандык. Аллаһка шөкер, Ходай Тәгалә йөрүчеләр күбрәк булсын, Алла бирсә. Бабамның атасы Хамидулла бабай бу мәчеттә азан әйткән. Улылар бу мәчетнең ачылуын күптән көтәләр. Моның азан яңгыравын, манарадан азан яңгыраганда күзгә яшьләр килә. Иң мөһиме, мәчет буш тормасын, чөнки аның бар күрке тәүлегенә 5 вакыт яңгыраган азанда намазга дип залларны тутырып килгән мөселманнар ди кунаклар. Алия Хайретдинова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Владимир Путин Россия хөкүмәте һәм Татарстан министрлар кабинетына Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгын бәйрәм итү буенча тәкъдимнәр әзерләргә кушты. Аларны киләсе елның 1 февраленә кадәр тапшырырга кирәк. Бу тарихи вакыйганы билгеләп үтү турында Владимир Путинга ноябрь аенда узган дини оешмалар вәкилләре белән онлайн очрашуда сөйләгәннәр иде.
Әстерханда вандаллар Габдулла Тукай һәйкәлен мәскәрәләгән. Шәһәрнең Адмирал Нахимов урамында урнашкан һәйкәлгә зәңгәр буяу сибеп, нацистик билге ясаганнар. Хәзер бөек татар шагыйре белән бәйле истәлекле урынны мәскәрәләү факты буенча җинаять эше кузгатылган. Бу хакта Әстерхан өлкәсе прокуратурасы хәбәр итә. Әлеге һәйкәлне шәһәр халкына 2013 елда Татарстан хөкүмәте бүләк иткән булган. Шәһәрдә шулай ук этнограф галим, Нугай мәгърифәтчесе Абдулхамид Җанибәков һәйкәлен пычратканнар. Астрхан шәһәрендә бик Габдулла Тукайны бик ярата халык. Шундый вандализм эшләгән кешеләргә инде Аллаһ Тәгалә иманлык бирсен. Улай эшләргә ярамый, аниләре, әтиләре шул балаларына өйрәтергә тиешләр. Бүген Татарстанда коронавирустан 3 хатын кызның гомере üzülгән. Иң өлкәненә 95 яшь. Шулай итеп, республикада үлүчеләр саны 161-гә җитте дип хәбәр итә оператив штаб. Узган тәүлектә тагын 94 кешедә ковид табылган, 33 хастаханәдә, калганнары өйдә дәвалана. Россиядә ковид диагнозы 28 мең ярым кешегә куелды. Мәскәүлеләр 7 меңнән артык. Санкт-Петербургта үзгәрешсез диярлек 3779 очрак. Мәскәү өлкәсендә күрсәткечләр арта, 1370 авыру теркәлгән. Чувашиядә 132, Удмуртиядә 202, Башкортстанда 149 очрак. Вәгъдә ителгән бушлай даруларны һәр кемгә дә бирмиләр, хәтта ПЦР тест коронавирус бар дип күрсәтсә дә, безнең редакциягә авырып, шундый хәлдә калган кешеләр мөрәҗәгать итә башлады. Татарстан прокуратурасының кайнар линиясенә дә охшаш мәсьәлә буенча шалтыратучылар җитәрлек. Хәзер монда шундый 5 очракны аерым тикшерәләр. Дару препаратларны ни өчен бөтен кешегә дә бирмиләр, соң тулырак алдагы материалда. Вообще очень сильная проблема будет с животом. Анна Пивкина әле бүген генә эшкә чыккан. Ул 2 атна өйдә дәвалана. Тест ковидны расламый. Һәм симптомнары шуңа охшаш була. Башы авырта, истәм сизми, борынына томау төшә. Әнисе дә, әтисе дә нәкъ шулай авырый. Ләкин беребезгә дә бушлай дару язмадылар ди. Когда я узнала, что бушлай препаратлар бирелергә тиеш икәннәрен белгәч, шул кадәр үпкәләдем. Авырганда булай да көч хәл белән йөрисең. Җитмәсә сырхауханәгә күренергә кирәк. Әле кайчагында даруларны табып та булмый. Даруларны бушлай бирелгән тиешлеген мин поликлиникада баштан әйтмәделәр. Римма Самигуллина да шундый хәлдә кала. Ул үпкә ялкынсынуыннан дәвалана. Антибиотикны компьютер томографиясын үз хисабына узганнан соң 10-нчы көндә генә язалар. Сырхауханәдә рентген гына үткәрергә тәкъдим итәләр. Римма дарулар алу өчен берничә мең акча тота. Гормональ препаратны да якын кешеләр аша гына табып ала. Соңыннан даруны бушлай алырга мөмкин булуын хезмәттәшләреннән белә. Дарулар барлы була дип әйтмәде. Аларны компьютерны диагностика үткәч кенә әгәрдә шуның результатлары, шуның нәтиҗәсе буенча гына бирәләр диде инде. Но үзләре тәкъдим итмәделәр. Мин каян белдем даруларның бушлай булырга тиешлеген миңа хезмәттәшләрем әйтте. Римма Самигуллина ковидтан ПЦР тестын 16 декабрьдә гына тапшырачак. Табиб шул көнгә килергә куша. Аның нәтиҗәсе билгеле булмыйча, бушлай дару юк. Мондый моңзар белән авыручылар Сәламәтлек саклау министрлыгына да мөрәҗәгать итә. Һәр очракны аерым тикшерәләр. Врач ставит диагноз вероятного COVID-19. Табиб COVID-19 диагнозын клиник һәм эпидемиологик мәгълүматлардан чыгып куя. Нинди генә очрак булмасын, аны табиб хәл итә. Бу берничә факторга бәйле. Пациент өйдә авырыймы, нинди симптомнар бар, алар бар да исәпкә алына. Татарстанның Сәламәтлек саклау министры урынбасары белдергәнчә, республикада сезонлы авырулар арта. Шуңа табиблар салкын тигәндә ковидтан бирелүче көчле препаратларны язмаска да мөмкин. Если это ОРВИ, әгәр ОРВИ диагнозы куелган икән, ковидтан дәвалау дөрес булмаска да мөмкин. Шуңа да табиблар бу очракта һәр ничкәлекне игътибар үзәгендә тота. Ноябрь айыннан Татарстан прокуратурасы тәүлек буе бушлай дарулар буенча шалтыратулар кабул итә. 5 кешедән мөрәҗәгать килгән инде. Хәзер һәрбер очракны аерым тикшерәләр. Әгәр сезнең дә сорауларыгыз бар икән, экраннарда күрсәтелгән телефон номерлары аша шалтыратырга мөмкин. Руслан Судинов, Александр Лобанов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Спутник V вакцинасының 1000 дозасы Татарстанга бүген кайтарылачак. Аны киләсе атна башыннан беренче төркем кешеләргә кадый башларга тиешләр. Бу хакта бүген Сәламәтлек саклау министрлыгында җиткерделәр. Роспотребнадзор исә яңа ел бәйрәмен уздыру кагыйдәләрен искә төшерде. Иге кыш бабай чакырырга ярыймы? Чыршы янында күмәкләп әйлән-бәйлән йөреп булачакмы? Тулырак Айгөл Бәдретдинова.
Пока мы еще находимся на этапе подъема заболеваемости с тенденцией к некоторой стабилизации. Вирус юктыручылар арты әмма кискен рәвештә түгел. Балалар авыручыларның 4%-ын гына тәшкил итәдиләр Роспотребнадзорда. Әмма алалар ешрак авырый һәм вәзгыятькә ваемсыз карый. Чит илдән кайтучыларның барысы да тест нәтиҗәсен дәүләт порталына кертми. Составлено на сегодня 183 протокола. Чит илдән кайткан 78870 кешенең 1492-се коронавируска тест бирмәгән, яисә нәтиҗәләрен күрсәтмәгән. Андыйларга карата 183 беркетмә төзелгән. Суд тарафыннан 1,103,000 сумга 98 штраф язылган. Бүген Татарстанда Спутник V вакцинасының беренче 1000 дозасын көтәләр. Аны дүшәмбедән коронавирус яктыру куркынычы зур булган кешеләргә кадый башлаячаклар. Беренче чиратта бездә медиклар вакцинацияны үтәләр. Аннары инде группа рисктан укытучылар, социаль работниклар. Беренче партия у 1000 вакцина. Аннары без тагын 2700 көтәбез вакцина. Белем бирүче оешмаларда әлеге вакцина аеруча да урынлы булачак. Ел башыннан анда 200-дән артык кеше вирус йоктыра. Под наблюдением 35 Хәзер коронавирус күпләп таралган 35 урын күзәтүгә алынган. 20 декабрьгә кадәр әлеге белем бирү оешмалары игътибар үзәгендә булачак. Балалар бакчасында да уяу булырга кирәк. Сабыйларны шыршы тирәли әйлән-бәйләнгә җибәргәнче кулларына перчатка яисә бияләй кидертү артык булмас. Аның каравы 7 яшькә кадәр балаларга битлек кию мәҗбүри түгел. Аеруча битләрендә инде карнавал маскасы булса. Әмма кыш бабайны сабыйлар быел танымаска да мөмкин. И если приходит Дед Мороз куда-то в организованный коллектив, ниндидер коллективка килә икән, кыш бабай һич шиксез битлек кияргә тиеш. Сакалыгына аны саклап калмаячак. Бурыны ачык бит, битне капларга кирәк. Бер төркемдәге балалар гына кулга кул тотыныша ала дип тә искәрттеләр. Кергәндә температура үлчәүдә гамәлдә. Яңа ел булса да уен эше түгел. Бүген генә 116 баланы белем бирү йортына кертмәгәннәр. Айгөл Бәдретдинова, Вадим Ларионов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан финанс өлкәсендә кәсеп итүче мошенникларның ватаны була аламы? Безнең республика пирамида оештыручыларны нәрсәсе белән җәлеп итә? Реальный время сайтында укый аласыз. Торак йортларда урнашкан кибетләрдә шешәгә агызып сата торган сыра сатуны тыярга бүген дәүләт алкоголь инспекциясенең бүлек башлыгы урынбасары Ильяс Җамалетдинов шундый тәкъдим белән чыкты. Бу хакта ул Татарстан Дәүләт Советының икътисад, инвестицияләр һәм эшкуарлык комитеты утырышында җиткерә. Ул Краснодар краен Тулы һәм Курск өлкәләрен үрнәк итеп китерә. Әлеге шәһәрләрдә күп катлы йортларда һәм яңкырмаларда сыра сату тыелган. Татарстанда хәзер шундый 10,000 сәүдә нуктасы бар. Моңа кадәр парламентның сессия утырышында күп фатирлы йортларда спиртлы эчемлекләрне сатуны тыярга дигән закон проектын кире какканнар иде. К выработке решения в сфере регулированной продажи алкогольной Эшмәкәрләр һәм күп катлы йортта яшәүчеләрнең фикерен истә тотарга кирәк. Бу бит эшсезлеккә һәм контрафакт эчемлекләр сатуга да китерә ала. Башка төбәкләрнең тәҗрибәсендә җентекләп өйрәнү зыян итмәс. Кайбыш районы Кылаңгы авылында төлке белән бутап хатын-кыз сатып утырылу турындагы репортаж халык арасында зур шау-шу уятты. Аны интернетка урнаштыру белән республикада яшәүчеләр хуҗалыкларына төлке кереп йөрү турында күпләп яза башлады. Төлке генә түгел, сасы күзәннәр дә тавыкларын буып ташлый икән. Халык әлеге кыргый җәнлекләр проблемасын үзе генә хәл итә алмый һәм ярдәм сорый. Хәбәрләреннән күренгәнчә, төлкеләрдән тәмам туюларын әйтәләр, гадәттән тыш хәл килеп чыкмасын дип борчылалар. Кайбыш районында фаҗиганың сәбәбе булган төлке исә икенче төндә капкынга ләгеп, кыймага кысылып кала. Шундый фотосурәт социаль челтәрләрдә барлыкка килде. Минем мужигым утырды аны, шылкынны. Асылып калганы аягы белән иде. Капкын куйганнар инде анарга. Безнекендә ашады инде, динарларныкында ашады, икесен, биләрәләрнекен белмим ничәне ашаган булганы иде инде җаным. Рөстәм Миннеханов җитәкчелегендә бүген узган инвестиция советы утырышында 12 яңа проект буенча фикер алыштылар. Яшел-Үзән районында шәхси компания яшелчә һәм җиләк-җимеш эшкәртү комплексын булдырырга ниятли. Апаста сыр җитештерү өчен сөт эшкәртү заводы төзергә теләк бар. Дәүләти хосусый партнерлык шартларында ДРКБда нурланышны терапия үзәге ачарга уйлыйлар. Инвестиция советы әгъзалары тәкъдим ителгән барлык проектларында хуплады. Бүген Рөстәм Миннеханов Россия Дәүләт Советының төзелеш буенча эшче төркем утырышында катнашты. Тармактагы нәтиҗәләр һәм авыр шартларда күрсәтелгән ярдәм чаралар хакында фикер алыштылар. Вице-премьер Марат Хыснуллин бу өлкә
аякта нык басып кала алды дип белдерде. Шул исәптән төзелеш ташламалы ипотека хисабына тукталмады. Халык ташламалы ставка буенча тора кала. Төзүчеләрнең һәм барлык тармак белгечләренең эшен дәвам итә алулары мөһим дип ассызыклады Рөстәм Миннеханов. Алабугада бүген 105 фатирлы яңа йорт үй туе, 26 ятим балага шуннан торак биргәннәр, калган фатирларда бюджет өлкәсендә эшләүчеләр, грант алган табиблар һәм күп балалы гаиләләр яшәячәк. Тонай микрорайонындагы бу йорт торак һәм шәһәр мөхите илкүләм проекты буенча президент каршындагы дәүләт торак фондының инвестицияләрен хисабына төзелә. Фатирларның үз җылыту казаны бар, счетчиклар, сантехника һәм газ плитәләре дә куелган. Квартираны бик узак көттем, ничә еллар элек баскан, өйләр төзелмәде. Ниһаять, менә квартираларны ачкычларын тапшырдылар. Бу йортта тагы 10 квартира буш бар иде. Теләүчеләр булса, аларга бирә алабыз. Булай безнең 3 еллык план төзелгән жилищный фондта, 3 елны карасак, где-то 98 семья чиратта тора, квартира алырга. Россия Конституциясына үзгәреш кертелү сәбәпле төбәк кануннарында да үзгәреш көтелә. 12 декабрь Конституция көне алдыннан илнең төп канунына үзгәрешләрне тормышка ашыру буенча эшче төркемнең онлайн утырышы узды. Анда дәүләт советы рәисе, әлеге эшче төркем әгъзасы Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Владимир Путин кушуы буенча федераль һәм төбәк кануннарына үзгәрешләр кертү барышын тикшерәләр. Күпчелек төбәкләр бу эш башланып киткән инде. Утырышта халыкның Конституция үзгәрешләренә мөнәсәбәте турында социологик тикшеренү нәтиҗәләре белән таныштырдылар. Россия һәм Татарстан Конституциясен ни дәрәҗәдә яхшы беләләр. Бүген республиканың Конституция судында укучыларның хукук буенча белемен сынадылар. Россия Конституциясе көне алдыннан ел сайын үткәрелә торган конкурс узды. Анда югары сыйныф укучылары катнаша. 30 бала законнар, халыкара килешүләр, дәүләтчелек һәм хукук тарихы буенча белемен күрсәтте. Оештыручылар Россия юристлар берлегенең төбәк бүлеге һәм Татарстанның Конституция суды әгъзалары. Җиңүчеләргә истәлекле бүләкләр тапшырыла. Конституция суды бинасы буйлап экскурсия оештырыла. Права буенча конкурсларда катнашкач, ниндидер тирәнлек моментларны табасың. Тагын да әйбәтләр өйрәнәсең инде предметны. Мин хукукны бик яратам һәм алдагы тормышны телим аның белән бәйләнергә. Һәм, бәлки юрист булырмын. Конкурсның төп максаты ул үсеп килүче яшь үсмерләр үзләренең хукукларын яхшырак белсеннәр дип, үз хукукларын, мәнфәгатьләрен яхшырак кирәк чакта тормышта куллануларын хуплауга багышланып үткәрелә. Россия төбәкләренә яңа елга кадәр 15 000 татар теле дәреслеге таратылачак. Бүген Татарстан президенты каршындагы ватандашлар эшләре буенча координация советы утырышында бу елга нәтиҗә ясалды. Пандемия булу сәбәпле ТАССРның 100 һәм Бөек җиңүнең 75 еллыгын чикләүләр белән уздырырга туры килә. Милләттәшләр Сабан туйны да онлайн карады, татарча диктантны онлайн язды. Киләсе елда вакыйгаларга бай булачак. Апрель аенда халык санын ала башлыйлар. Фәрит Мөхәммәтшин һәрбер чарага җитди карарга чакырды. Предварительно апрель следующего года назначена всероссийская перепись населения, и особо обращаю на это внимание всех наших коллег. Полагаю, представителям республики в субъектах Российской Федерации и за рубежом следует продумать форму своего участия по ряду мероприятий. Ике хезмәттәшебез экстремизмга каршы көрәш темасын яктырту буенча республика конкурсында беренче урынны яулады. Лауреатларга бүләкне бүген республика матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр агентлыгы җитәкчесе Айдар Сәлимгәрәев тапшырды. Яшьләр өчен иң яхшы медиа проект өчен беренче урынга Алия Хәйретдинова лаек, иң яхшы телевизион сюжет номинациясендә Дмитрий Аринин җиңүче. Бәйгегә 300 эш тәкъдим ителгән булган хезмәттәшләребезне чын күңелдән котлыйбыз. Бүген генераль репетиция, иртәгә кич концерт. Быел Булгар радиосының милли премиясын тапшыру тантанасын ТНВ Планета каналларының социаль челтәрләрендә онлайн гына карап була. Пандемия сәбәпле ул яңа форматта уза. Оештыручыларга бу бер яктан кыенлыклар тудырган, әйтик, җырчылар зал энергиясын тоймаячак, икенче яктан яңа техник мөмкинлекләр бирә. Сәхнә бизәлеп беткән, ут көйләнгән, хәзер һәр җырчының чыгышын хат-хат кабатлыйсы. Монда хореограф та, продюсер да, режиссер да ярдәмгә килә. Радуешься, конфетти сейчас посыпется сверху. Посмотрела, сказка. Живи прям полностью. Сәхнәдәге һәр хәрәкәт, һәр мизгел уйланыла. Шунсыз 3 сәгатьтән дә озакка сузылучы тамашаны бер тоткарлыксыз уздырып та булмас иде. Җитмәсә быел тантана онлайн, турыдан-туры эфирда бара.
Быелгы концертның үзенчәлеге шунда артистларга сәхнәдән буш залга карап җырларга туры киләчәк. Залда тамашачылар булмый. Аның каравы безнең канал аша Булгар радиосының милли премияләрен тапшыру тантанасын бөтен дөнья күзәтә алачак. Күз алдында китерә кирәк, что 1000 генә тамашачы түгел, миллионлаган тамашачыбыз, Алла бирсә, Яңа гасыр телевизорда кошып, безнең Яңа гасыр каналын шуннан карап, менә утыралар, әтиәнең күз алдына китерәсең. Алла бирсә, концертыбызда матур образлар бездән көтегез, шундый грандиоз шоу номерлар, без инде сезне яратып көтеп калабыз. Режиссерлар әйтүенчә, зал әлегәчә булмаган эффектлар белән яктыртылачак. Моңарчы тамашачы күзен камаштырудан куркып, аны кулланмаганнар. Хәзер мөмкинлеге чыккан. Оештыруга килгәндә, әгәр дә без онлайн ясасак та, онлайн формат булмаса да, неме, бу нәкъ шундый ук оештыру. Без инде моңа елдан артык әзерләнәбез. Менә мәсәлән, теге елгы 7нче милли музыкаль бетүгә без әзерләнә башлыйбыз. Инде аның киләсесенә 8нчесенә. Һәрбер нәрсәне секундлап шутларга кирәк. Һәрбер җырның хронометражын, һәрбер алып баручының әйткән сүзен, репликасын, менә шушларны секундлап шутлап, сценарный план төзелә. Безгә бит инде мәсәлән бирелә бер вакыт, шул вакыт эченә без сыешырга тиеш. 30 җырчы, тамашачы, җыр авторларда алтын йолдызлы була. Ә милли премиясына быел үзгәргән, тагын да ныграк ялтырый. Грандиоз тамашаны иртәгә Яңа гасыр каналында кичке 6-да карагыз. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Бүгенге менә шулар иде. Уңышлар сезгә. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңелек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Даниэл Мастер белән бергә бар якларында исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнелгән аш бүлмәсе ясагыз. Аш бүлмәсенең 3D проекты китереп бирү һәм урнаштыру бүләккә. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2-167-166. Даниэл Мастерга һәр клиенты кадерле. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда булытлы һава. Республикабызда һава шартлары бераз үзгәрә, кайбер районнарда көн булытлы булачак. Аязганда урыны белән температура -25 градусны тәшкил итә. Төньяк көнчыгышта көндез 15 градус суык. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә-Мензеләйстә иртән бераз гына кояш чыгып ала да, аннары соң көн буе булытлы булачак. Кар яуганын көтүчеләрне синоптиклар әлегә сөенергә ашыкмый. Алдагы көннәрдә дә явым-төшемнәр көтелми. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балташта төшкә кадәр булытлы, төштән соң инде кабат кояш чыгачак. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә алмашынучан булытлы һава, җил көньяк көнчыгыштан уртача тизлектә исә. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта кич белән күк аяза, явым-төшемнәр көтелми. Көн күрке кояш, күңел күрке уйлар. Уйларыбыз, кылган гамәлләребез һәр вакыт якты һәм матур булсын иде. Доктор Оз федераль җилдәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиник табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 39 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Минем умыртка бүсерен алдылар инде. Һәм янә башыда кабатлана. Арка авырта, көч хәл белән йөрим. Кабат операциягә юлыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост медицина үзәгендә умыртка баганасын операциясыз роботлар давалый. Бүсер үз урынына кире урнаша. Авырту бетә. Отышлы бәядән доктор Остта давалан. Новый дилерский центр УАЗ и Форд на Сибирском тракте 59. Спецпредложение для вас. Блуйдор, Казань. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе Луидор компаниясе. Луидор компаниясе УАЗ һәм Форд автомобильләренең Татарстандагы рәсми дилеры. Сезне Казан шәһәре Сибир тракты 59-нчы йортта Луидор автосалонында көтеп калалар. Казанда алмашынучан булытлы һава 12 градуска кадәр суык, көньяктан талгын җил. Атмосфера басымы тергемеш баганасының 770 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 87%. Җирнең магнит кыратыныч. Бүгенгә менә шулар, күңелле яллар сезгә. Исән-имин булыгыз.